Көннәрдән бер көнне Аллаһы йортында яхшы хәбәрне бәян итеп, халыкка гыйлем биргән вакытта, Гайса янына өлкәннәр белән бергә баш руханилар вә канун белгечләре килделәр һәм әйт әле безгә, бу эшләрне кылырга сиңа кем хукук бирде? Андый вакалат синдә кемнән дип сорадылар. Аларга җавап итеп ул: Мин дә сезгә бер сорау бирәм. Әйтегез әле, суга чумдыру хукукы Яхьяга күктән бирелгәнме, әллә кешеләрдәнме дип сорады. Тегеләр, күктән дип әйтсәк, ул: Әни өчен Яхьяга ышанмадыгыз дияр. Ә инде кешеләрдән дип әйтсәк, халык безне таш атып үтерер, чөнки алар Яхьяның пәйгамбәр булуына ышана дип үзара фикерләштеләр дә, кайдан икәнен белмибез дип җавап бирделәр. Гайса аларга: Алай булгач, мин дә сезгә буларны эшләргә кем хукук биргәнне әйтмим диде. Шуннан соң ул халыкка менә шушы гыйбрәтле хикәяне сөйләде. Бер кеше йөзем бакчасы утырткан һәм аны йөзем үстерүчеләргә куллану өчен биреп, озак елларга чит якларга китеп барган. Уңыш җыяр вакыт җиткәч, ул үзенә тиешле өлешне бирсеннәр дип, хезмәтчесен йөзем үстерүчеләр янына озаткан. Ләкин йөзем үстерүчеләр аны кыйнап, буш кул белән кайтарып җибәргәннәр. Аннары ул икенче хезмәтчесен юллаган. Ләкин аны да кыйнап һәм мыскыл итеп, бер нәрсәсез кайтарып җибәргәннәр. Ул өченче хезмәтчесен юллаган, ләкин аны да яралап куып чыгарганнар. Шуннан йөзем бакчасының хуҗасы былай дип уйлаган: Инде нәрсә эшләргә? Сөекле угылымны җибәрим әле, бәлки аңа хөрмәт күрсәтерләр. Әмма йөзем үстерүчеләр аны күргәч үзара: Варис бит бу, әйдәгез үтерик аны, һәм аңа каласы мирас милке безнеке булыр дип киңәшләшкәннәр дә бакчадан чыгарып атып үтергәннәр. Инде йөзем бакчасының хуҗасы алар белән ни эшләр? Ул әйләнеп кайтып, йөзем үстерүчеләрне үтерер дә йөзем бакчасын башкаларга бирер. Моны тыңлаучылар исә алай була күрмәсен диештеләр. Әмма Гайса аларның күзенә туры карап, изге язмада төзүчеләр яраксыз дип тапкан таш иң мөһим почмак ташына әйләнде дип язылганнар, алайса нәрсә аңлатасың дип сорады. Бу ташка абынган һәр кем шәлпәрәмә киләчәк. Таш кемнең дә булса өстенә төшсә, сытачак. Баш руханилар һәм канун белгечләре әлеге гыйбрәтле хикәянең үзләре турында икәнен аңлап, аны шундук кулга алырга теләделәр, әмма халыктан куркып туктап калдылар. Шуннан алар Гайса артыннан күзәтә башлап янына үз әдәмнәрен җибәрделәр. Гайсаны идарәче кулына, аның хөкеменә тотып бирү өчен, үзләрен ихлас күңелле итеп күрсәткән булып, аңардан бәйләнерлек берәр сүз әйттерергә тырыштылар. Остаз, диде алар, без сүзләреңнең һәм син биргән гыйлемнең хаклыгын, кешене кешедән аермавыңны, хакыйкать кушканча Аллаһы юлына өйрәтүеңне беләбез. Әйт әле безгә шуны. Кайсарга салым түләргә рөхсәт ителәме безгә, әллә юкмы? Гайса аларның мәкерле ниятләрен сизеп: Миңа 1 динарлык тәңкә күрсәтегез әле. Монда кемнең сүрәте төшерелгән, кемнең исеме сугылган диде. Кайсарныкы дип җавап бирде тегеләр. Шулай булгач, Кайсарныкын Кайсарга, Аллаһыныкын Аллаһыга бирегез, диде Гайса. Гайсаның халык алдында сөйләгән сүзләрендә алар бәйләнерлек бер нәрсә дә таба алмадылар һәм аның җавабына хәйран калып тынып калдылар. Аннары Гайса янына үлеләрнең терелүен инкар итүче саддукейлардан берничәсе килеп, аңа былай диде: Остаз, канунда Муса безгә, әгәр берәүнең ир туганы үлеп китеп, хатыны баласыз калса, шул кеше әлеге тол хатынны үзенә алсын, бер туган кардәшенең нәселен дәвам иттерсен дип язган. Шуннан килеп бер туган 7 ир кардәш бар иде. Шуларның беренчесе хатын алып, балалары булмыйча үлеп киткән.
Ул хатынга икенчесе дә, өченчесе дә, шул рәвешле җидесе дә өйләнгәннәр, әмма барысы да бала калдырмыйча үлеп киткәннәр. Ахырда хатын да дөнья куйган. Шулай булгач, үлеләр терелгән вакытта ул кайсысының хатыны булачак соң? Җидесе дә аның ире булган бит. Гайса аларга былай дип җавап бирде: Бу дөнья кешеләре өйләнәләр дә, кияүгә дә чыгалар. Ә инде үледән терелергә һәм киләчәк дөньяда яшәргә лаек булганнар өйләнмәсләр дә, кияүгә дә чыкмаслар. Алар инде үлә дә алмаячаклар, чөнки фәрештәләр сыман булырлар. Алар Аллаһы балаларыдыр, чөнки Аллаһ аларны үледән терелтте. Ә инде янып торган күгән куагы турында сөйләгәндә, Муса үзе дә Раббыны Ибраһим Алласы, Исхак Алласы һәм Якуб Алласы дип атап, үлеләрнең терелүен күрсәткән. Аллаһы үлеләр Алласы түгел, ул тереләрнеке. Аның өчен барысы да тере бит. Канун белгечләренең кайберләре бу сүзләргә каршы «Остаз, яхшы әйттең» диде. Шуннан соң алар Гайсадан бер нәрсә турында да сорарга батырчылык итмәделәр. Аннары Гайса аларга былай диде: Ни өчен кешеләр Мәсих Дауд угылы дип әйтә? Забур китабында бит Дауд үзе әйтә: Раббы минем хакимемә, дошманнарыңны синең аяк астына баскыч басмасы итеп түндергәнче минем уң ягымда утыр ди. Димәк ки, Мәсихне Дауд хакимем дип атый. Алай икән, Мәсих ничек итеп Дауытның угылы була алсын? Бар халык Гайса сөйләгәннәрне тыңлап торган чакта, ул шәкертләренә төбәп былай диде: Өстәренә озын киемнәр киеп, мәйданнарда үзләрен ихтирам белән сәламләгәнне, гыйбадәтханәләрдә, дәрәҗәле урыннарда, мәҗлесләрдә түрдә утыруны сөюче канун белгечләреннән сак булыгыз. Алар хәйләләп тол хатыннарның йортларын тартып алалар, кешеләр күрсен дип озак итеп дуга кылалар, андыйларны иң каты хөкем көтәдер.